О, сәлем, Винни-Пух! Сине китапханәдә очратырмын дип уйламаган идем. Сәлем, Рамай. Сине күрүемә мин бик шат. Мин китап укырга бик яратам. Нинди китап укыйсың, дустым? Бал кортлары турында өйрәнәм. Алар үзләре шундый кечкенә генә, ә үзләре бал ясыйлар. Ничек шулай булдыралар? Бәлки, күп итеп укысам, мин дә бал ясарга өйрәнермен. Китапның белмәгәне юк. Укысаң, өйрәнерсең, Винни-Пух. Киләчәктә, бәлки, иң яхшы умартачы да булырсың. Яхшы булыр иде ул. Балны бик яратам шул. Мин тарих белән кызыксынып киттем әле. Охо! Мин укыган мәдрәсәдә бәйге үткәрелә. Исеме минем яраткан мәдрәсәм. Һәркем үзенең кул эшен алып килергә тиеш. Ә син нәрсә әзерлисең, Рамай? Мин агач эслегенә яндырып, мәдрәсә рәсемен ясадым. Мондый эш белән шөгыльләнү миңа бик ошады. Алай гына да түгел, төрле уйларга баттым мин. Элекке заманда мәдрәсәләр нинди булган икән? Хәзерге кебек йомшак келәмнәр булмагандыр анда. Күп укыган, күп белер ди татар халык мәкале. Нәкъ шулай. Яхшылап өйрән дә, иң шәп мәдрәсәне салдырырсың. Андый матур, якты хыяллар булу яхшы ул, Винни-Пух.